Башкортстандың халық артисі Азат Айытқұлов. Яшьләргә, яшь картлардан сәлам. Бүгінгі байрамдың қонағы Шлягер Туханөз халықара конкурсы лауреаты, йырсы һәм композитор Лариса Вильданова. Лариса һәргә үзе язган йырды тәкъдим итә. Ул нигә шулай дип атала, шулай дип сәхнәлә Лариса Вильданова. Should I,
шулай карадың? Нигә шулай елмайдың? Нигә шулай карадың? Нигә шулай елмайдың? Лариса Вильданова. Сәхнәлә икенче урынга лайык булган Милли яшьләр театры артисткаһы Лина Ганиева. Лина Ганиева. Сәхнәле бүгінгі байрамдың қонағы Урал мұңы 96 фестивалі лауреаты Рух түркімі.
Бүгінгі байрамда катнашучыларны котларга алыс ерді якын итеп Баймак калаһынан Рита Арысланова килгән. Ул һеҙҙең игътибарығыҙға Ямғыр уйнарға саҡыра исемле йырҙы тәҡдим итә. Шулай итеп сәхнәлә Рита Арысланова. Рита Арысланова. Рита һиңа ижади уңыштар, юлдаш булуын һәм бернисә елдан һеҙҙе ошо ҙур сәхнәлә күрергә яҙһын. Бір генә һүҙем бар. Мына ошо кассетала икенсе өлөшөн ошо яш талант аса. Һәм мына ошо кассетала уның йырҙарын тыңлау була. Һәм уға киләсәктә, ул әйткәндә беҙҙең Аманат студияның бер балаларҙың араны бер йондоҙо ул. Ана шул кассетаны мин уға бүләк итәм. Сәхнәлә фестивальдың ҡунағы, бөтә Рәсәй конкурсы лауреаты Ҡарауан һарай төркөмө.
Рәстіба? Шәбешемә микрофон бирән, хөрмәт. Байрам менән, хөрмәтле яшьтәр, ола агайлар, ола апайлар, конкурсантларны без котлап, үҙебеҙҙең егеттәр менән, үҙебеҙҙең йырҙарҙы уларға багышлайбыҙ. Һәм шулай уҡ һеҙгә. Әйҙәгеҙ, егетләр. Туғайдарда турғай, елдергәне қаршы барамай. Елдерді туғайдарда турғай, елдергәне қаршы барамай. Ине ойлап яман, икелмәйін аман, күңлен біләй ине табалмай. Ине ойлап яман, икелмәйін аман, күңлен біләй ине табалмай. Арманға табан шишмә сыңылап аға, ергесінде оның ағышы. Арманға табан шишмә сыңылап аға, ергесінде оның ағышы. Мен отырам тыңылап, шул һыуҙарҙай сыңылап, ағып китәр микән ағышым. Мин отырам тыңылап, шул һыуҙарҙай сыңылап, ағып китәр микән ағышым. Hey! Туғайдарда турғай, елдергәне қаршы барамай. Елдерді туғайдарда турғай, елдергәне қаршы барамай. Ине ойлап янам, ник килмәйһең һаман, күңлен беләй ине табалмай. Ине ойлап янам, ник килмәйһең һаман, күңлен беләй ине табалмай.
Yine yirgeyimden Hay Ural, sal Ural Hilminin birden berem Sal Ural, sal dalam Ey gaziz tuğan yere Gitmalarda yırlay yırlay uranam Sefer gidip yürüp kaydım Hey Urak'ta talanam Hay Ural, sal Ural Hilminin birden berem Sal Ural, sal dalam Ey gaziz tuğan yere Hay Ural, sal Ural Hilminin birden berem Sal Ural, sal dalam Ey gaziz tuğan yere Amerika'da uçmak deyler, şunda turmuş kurganlar Tamır yeygen ataydarım, bütün yerde bulganlar Hay Ural, sal Ural, ilminin birden berem Sal Ural, sal dalam, ey gaziz tuğan yerim Hay Ural, sal Ural, ilminin birden berem Sal Ural, sal dalam, ey gaziz tuğan yerim Savraldın iteğinde güzel tuğan ilgeyim Kayalardan dağlardan yine ilgeyim Hay Ural, sal Ural, ilminin birden berem Sal Ural, sal dalam, ey gaziz tuğan yerim Hay Ural, sal Ural, ilminin birden berem Sal Ural, sal dalam, ey gaziz tuğan yerim Hay Ural, sal Ural, ilminin birden berem Sal Ural, sal dalam, ey gaziz tuğan yerim Hay Ural, sal Ural, ilminin birden berem Sal Ural, sal dalam, ey gaziz tuğan yerim Hay Ural, sal Ural, ilminin birden berem Sal Ural, sal dalam, ey gaziz tuğan yerim
Аңдалар инең маңа ялаш ялаш кына Индира Байболдина. Бұл байрамда ұйыштыруда зор ярдәм күрһәткән өчен Индирага мин үземнең рәхмәтемне белдерергә теләйм. Рәхмәт, Индира. Сәхнәлә ниһаять беренче урынды алган төркем Башкортстан төркеме чыга. Башкортстан.
Башкортостан. Сәхнәле Җыр өлкәһендә 96 елдың асышы булып торган Хагынам исемле җыр менән Фируза Париж.
Firuze Parij. Хәзер сәхнәгә бүгенге байрамның жюри ағзасы, Аманат студиясының директоры Илдар Гафаров. Кадерлі достар, Фируза Париж ең оригиналь музыкальный проект республикада ең бірінші балалар кассета шығарды, балалар үшін ердар деген. Һәм Ан группа, Сая группаның кассета шығасақ, келелі Ан группаның кассета. Тағыла біздің мәшһүр ерсаларыбыз, қурайсыларыбыз, Ғалия Ғайамзин һәм Азат Айтқұловтың кассетлары шығарға тұра. Әгәр дә біздің республиканың мәдәният итекчеләре безгә әдрәк ярдәм итсә, без ул эште һәр вакыт иң яхшы сифат менән эшләргә әдербез. Һәм ошо фестиваль шул зур эшнең безнең халыктың иҗадын мәңгелеккә калдыру өчен эшләнгән эште ошо Ямады башкорт халкы иҗадының фондына индергән өчен без эшләргә әзербез. Фестивальдә катнашучыларга һәм конкурсантларга бик зур рәхмәт. Сезгә ак юл теләйбез, уңышлар теләйбез, иҗади уңышлар теләйбез, һаулыгыгыз булсын һәм ел һаен ошында очрашайык. Зур рәхмәт сезгә. Хәзер мин үземнең һуңгы йырымды сезгә йырлап ишеттерәм. Ул йыр минең кызыма багышлана.
Илдар, һин үзеңә зур рәхмәт. Гафу Һин итегез. халкыбызга иң кирәкле булган эшләрнең бериһен башкараң. Бәлки башкарган эшләрегез бик күренеп тә бармайдыр, әмма һезгә Ходай идәнлек һәм тазалык бирһен, һәм эшегезгә уңышлар. Зур рәхмәт сезгә. Бер генә мәне үтеп китәем, әйтеп үтеп китәем. Безгә ошо эштә һуңгы вакытта бер коммерция белән шөгыльләнгән кешеләр бик зур ярдәм күрсәтәләр. Excel Group дигән фирма. Улар ошо кассетларны сыгарууда бик зур ярдәм күрсәттеләр. Уларның материал ярдәме безгә ошо кассетларны сыгарга ярдәм итте. Мин ул кешеләр белән сезне таныштырайм. Мин уларга бик зур рәхмәт әйткем килә. Гаяз Мусин, вице-президент, ошо фирманың вице-президенты. Гаяз Мусин. Ошо зур эште без уның ярдәмендә башланык. Зур рәхмәт сезгә. Хабы. Шулай дип сәхнәгә фестивальдың беренче урынга лаек булган ярчыларны сакырабыз. Улар Арслан Мөбәрәков исемендәге Сибай Башкорт дәүләт драма театры артистлары Алху Бахтиева һәм Фәрвәз Урманшин. Фәрвәз Урманшин.
Bir gene minutка һәргә махсус призны тапшыру өчен Шәрык радиоһының иң популяр алып баручысы һәм композиторы Зифа Нагаевага рәхмәт итегез. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Бүген бик шатлыклы көннәрнең берсе, чөнки безнең Шәрык радиосын яратып тыңлаган һәрбер тыңлаучыбыз Фәрвәз белән Алсуның, мин шулай дип әйтәм, үземчә үз итеп якын итеп җырларын безнең Шәрык тулкыннарында әледән-әле тыңлаучы дусларыбыз, алар хакында безнең радио ашабыз да бик беләләр. Чөнки Алсуыбыз безнең менә үзе ал, үзе су, үзе Алсу, үзе ямь-яшел шундый матур кызыбыз Шәрык радиосының иң беренче көннәреннән, иң беренче сәгатьләреннән алып баручы булып та халкыбыз күңелендә урын тапкан, урын яулаган Алсу. Әз генә кул чабып алыйк әле шул Шәрык тулкыннарында Алсуның беренче мизгелләре өчен. Һәм инде әледән әле җырлары бер-берсен тапканнан соң да парлап, парсандугачлар булып та җырланып киләләр безнең радиобыз дулкыннарында. Шуңа да без сөенеп бетә алмыйбыз аларның уңышларына. Шәрык дулкыннарыннан Уфабызда канатларын ныгытып, Сибай сәхнәләренә барып, үз урыннарын табып, тамашачы күңелен яулап өлгергән яшь дусларыбызга яңадан яңа уңышлар телибез. Алсу, Фәрвәз, Сибайлардан Уфаларга хәтлек юлыгызга яйгыр нурлары җәябез, кояш нурлары, уңышлар, яңадан яңа үрләр телибез сезгә. Агылсын моң, кагылсын халкыбыз күңеленә. Котлыйбыз сезне җиңү бәйрәмегез белән, хөрмәтле Алсу һәм Фәрвәз. Җәнле уңышлар һәргә. Шулай ук сәхнәгә хәзер беренче урынды алучы Нәгыйм Нуримановга, ул Күгәрсен районыннан Нәгыйм Нуриманов. Hayallarım dünge eğlendim
Neler ettim idim isimge Vaktınlıkta yeter hitkendire Sıkmak demeğin var buranı Diktirgine dudin batırine Gönüldeki hisler dolavan Meneklerler asılganlar indi Yana yıldın yaktı gizinde Kıyaldarım günge eylemden diye Neler ettim Meneklerler asılganlar indi Yana yıldın yaktı gizinde Neler ettim yine isimge Nadim Nurimanov. Nadim һиңа иҗади уңышлар һәм Алла буйырһа 5 елдан ошо сәхнәләр һинең иҗади кисәңдә үткәрәһең дип ышанабыз. Иҗади уңышлар һиңа. Рәхмәт, доктор, рәхмәт. Nadim Nurimanov. Nadim Nurimanov. Сәхнәлә 96 елда иң популяр булган төркем, халыктың яраткан төркеме, Ант төркеме сәхнәлә.
түгелме? Кадерле тамашачылар, ошоның менен Аманат 96 фестивале тамам һәм мин хәзер сәхнәгә бөтә конкурсантларны сакырам. Рәхим итегез бөтәгез сәхнәгә. Рәхим итегез. Кадерле дуслар, Аманат 96 фестивале әле бул тәүге адымдары гына. Әмма бул фестивальнең адымдары ныклы һәм ышаныслы. Без хуш бул Аманат 96 һәм һаумы Аманат 97 дип әйтәбез.